Сәлам малайлар һәм кызлар. Халкыбызның иң яраткан җырлары телефоннарыгыздан телевизор экраннарына күчә. Бу җырлы селфи тапшыруы. Без башлыйбыз. Җырлап яшәгән кеше бәхетле кеше диләр. Чыннан да уңай хисләреңне генә түгел, моң зарларыңны да җырга урасаң, яшәве ямьле. Шуңа безнең тамашачыларыбыз шатланып яшиләр, аеруча тапшыруыбызның катнашучылары. Яңа тапшыру, яңа җыр. Тик бераз артка да әйләнеп карарга онытмыйбыз. Үткән атнада без тырыша менә бу җырны өйрәнгән идек. Искә төшереп алыйк әле. Дуз булып, тату булып, атлык әле янәшә. Хыяллар юлдаш булсын, бәхет безгә килешә. Тормыш куянсын ауларны, узырга җиңелрәк. Җанлыларның шундый чакта, ярдәме тиса йөрәк. Дуслык күперләре туа, бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән тула, без бергә булганда. Дуслык күперләре туа, бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән тула, без бергә булганда. Бу атнада исә сезгә яңа бирем биргән идек. Сездән Шаян ТВ почтасына килгән видеоларны карап үтик. Гадәттәгечә иң шәпләрен күрсәтәбез. Беренче видео. Дуз булып, тату булып, атлык әле янәшә. Хыяллар юлдаш булсын, бәхет безгә килешә. Тормыш куштырган ауларны, узыру җиңелрәк. Җанлыларның шундый чакта, ярдәме тисә йөрәк. Дуслык күперләре туа, бәхетле юлларда. Дөнья шатлык белән тула, без бергә булганда. Дуслык күперләре туа, бәхетле юлларда. Дөнья шатлык белән тула, без бергә булганда. Икенче видео. Дуслык күперләре туа, бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән туа, без бергә булганда. Дуслык күперләре туа, бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән туа, без бергә булганда. Икенчесеннән өченчесенә күчәбез. Дуслык күперләре туа, бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән тула, без бергә булганда. Дуслык күперләре туа, бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән тула, без бергә булганда. Соңгы секундларда лидерлар исемлегенә кереп өлгергән видео 4нче санда. Дуз булып, тату булып, атлык әле янәшә. Хыяллар юлдаш булсын, бәхет безгә килешә. Дуз булып, тату булып, атлык әле янәшә. Дуслык күперләре туа, бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән тула, без бергә булганда. Дуслык күперләре туа, бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән тула, без бергә булганда. Бу безнең фикеребезчә иң уңышлы видеолар, ләкин калганнары да игътибарга лаек. Аларга да тукталып алыйк. Безнең өй эшләрен тикшерү вакыты. Дуз булып, тату булып, атлык әле янәшә. Хыяллар юлдаш булсын, бәхет безгә килешә. Тормыш куянсын ауларны, узырга җиңелрәк. Җанлыларның шундый чакта, ярдәме тиса йөрәк. Дуслык күперләре туа, бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән тула, без бергә булганда. Дуслык күперләре туа, бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән тула, без бергә булганда.
бәләс усак иде. Дуслык илләрендә бездә мәгәгә калсак иде. Дуслык күперләрендә безне зур бәхет көтә. Өмет хыяллар белән ак киләчәккә илтә. Дуслык күперләре туа бәхетле юлларда. Дөнья шатлык белән тула безгә бергә булганда. Дуслык күперләре туа бәхетле юлларда. Дөнья шатлык белән тула безгә бергә булганда. Дуз булып, тату булып, атлыйк әле янәшә. Хыяллар юлдаш булсын, бәхет безгә килешә. Дуз булып, тату булып, атлыйк әле янәшә. Дуслык күперләре туа бәхетле юлларда. Дөнья шатлык белән тула безгә бергә булганда. Дуслык күперләре туа бәхетле юлларда. Дөнья шатлык белән тула безгә бергә булганда. Икенче чыгарылышка без тал бөресе җырын өйрәнәчәкбез. Һәм шул җыр белән сезнең селфи видеоларыгызны кабул итәбез. Таркалып бергәләп җырлыйк. Тал бөресе, тал бөресе, тал бөресе талларда. Тал бөресе, тал бөресе, тал бөресе талларда. Сандугашым әйтеп сайра, сөйгән ярым кайларда. Сандугашым әйтеп сайра, сөйгән ярым кайларда. Sandугашым ошасыңмы, кипте инде күлләрең. Sandугашым ошасыңмы, кипте инде күлләрең. Синең янга барып кайта һәр көнне күңелләрең. Синең янга барып кайта һәр көнне күңелләрең. Акрын искән җил сөлкетә агыйдыл камышларын. Акрын искән җил сөлкетә агыйдыл камышларын. Кем аерылмый шулар белми аерылу сагышларын. Кем аерылмый шулар белми аерылу сагышларын. Агыйдыллар дулкынлана, дулкынлана, кымлана. Агыйдыллар дулкынлана, дулкынлана, кымлана. Басып сайрар талысын, Сандугашта моңлана. Басып сайрар талысын, Сандугашта моңлана. Тал бөресе, тал бөресе, тал бөресе талларда. Сандугашым әйтеп сайра, сөйгән ярым кайларда. Менә шундыйрак җыр. Нәкъ менә бу җырны без сездән Шаян ТВ почтасына көтеп калабыз. Әгәр дә сез, нәни дусларыбыз, җырны ятлап өлгермисез икән, безнең искиткеч матур Шаян ТВ сайтында җырлы селфи өчен җырлар исемлеге бар. Сез араларыннан теләсә кайсын сайлап безгә юллый аласыз. Шуннан Рамил абыегыз видеоны кайчан күрсәтер микән дип көтеп утырасы гына кала. Шулай ук сайтыбызда башка файдалы мәгълүматлар да бар. Керегез, карагыз, безнең белән булыгыз. Бүгенгә шулар. Сезнең белән Рамил Закиров булды. Сау булыгыз минем селфи сандугачларым.